Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz, siz Tatarlar tapşırığın koruyusuz. Kilesi yartı saat içinde halkımız tırmışına bağışlanan vakıgalarını takdim ederbiz, karamı kalmağız. Bugün bizim programda. Şahıslar sahifesinde Şagir Fakil Safin. Mine bu standartlar kabul ediyor, mağarif zakonlar kabul ediyor. Indi ol şulay bizim mine Tatar dili edebiyatı umumen milli mağarif sistemasına şoktı kırın buldu indi. Çilebi'de yaşayan millet kızı Luiza Almayeva. Ой, Маховна, мы же про вас ничего не знаем. Напишите про себя. Я это в родной край журнал написала как статью. А Лена Рафиковна увидела рукопись этой статьи и решила напечатать книгу. İcavdağı güzel jır hem biyu halk ansamblı işçenligi. Hazırki zamanda halk jırları nisiktir sülpen, kişiler büt jırlamı. Menimçe bütün demi, bütün lezzetin bizim jırlarının halk jırlarında salıngan. Ol yazıcı, şair, jurnalist, muğalimde. Bu günlerde Tataristan Respublikası Yazıcılar Birliği'nin Şallı İdaresi Başlığı Fakil Safin 70 yaşlı gümür beyramını bilgilep öte. Gümmen onun işlegen ürünlerin sona bitirgisiz. Bigrek de mağarifet yönelişinde bir uzak hem uğuşlu hizmet ite. Fakil Safin Şallı'da bağlar icad tügereklerin başlap jiberevşilerinin birisi. İcadında da bağlarga zor uğrun bire. Şuluk vakitte ülken yaştaki okuyucularını da unutmayın. Şahıslar sahifesinde yazıcı şair Fakil Safin. Үҗәтлек башлаган эшне ахырына кадәр җиткерү булмаганны сөйләп йөрмәү төгәллек. Булар барысы да Fakil Safinга хас сыйфатлар. Үзе гали. Оны сүзләр белән әйтеп бетерә торган ул кешелекле дә, ярдәмчел дә. Менә Şallı yazıcıların күрү башланды менә Fakil abi tünübезне алга төшү. Оның шын мәгънәсендә тырыш кеше икәнлеген, булдыклы кеше икәнлеген, жыр телле икәнлеген. Хәтта шундый конфликтлы ситуацияләрдә дә шул хәтле җиңел генә итеп җайлап кына аны ярып чыга алып ustalığı turunda da, Fakir turunda әллә ниләр сөйләргә бар иде. Benim etki yağından burungu babay İman Kul, indi enki yağından burungu babay İman Şah. Ben şektir İman bile beyle. Indi etki enki indolar alkuşçular, enki burungu mulalar nesilinden ol mintele tübeginden etki yağından indi, şul Qozan yağından. Fakil Safin әнә шулай бөтен нәсел тарихын тәфсилләп сөйләп бирә ала. Ул 1954 елның 2 гыйнварында Мөслим районы Әмәкәй авылында дөньяга килә. Әнкәйнең бик күп менә шундый сөйли торган әйберләре бар иде. Кешегә бик нык тәрбия кирәк, тәүфик кирәк. Менә минем әле Майдан журналында беренче сонда чыкты хикәяләр бәйләме. Менә анда шул әнкәй сөйләгән Tilek деген хикәя дә бар. Иман шарты дип атала ул 8 хикәя бер бәйләм булып. Тәрбия, әхлак темалары Fakil Safinга бик якын. Үзе дә күп еллар мәгариф системасында хезмәт куйган кеше ул. Бала чагындагы хыялы бөтенләй башка юнәлештә. Шофер булырга теләгән. 30 яшькә хәтта мин авылда рәхәтләнеп яшәдем, эшләдем. Үзем ышанычым булды минем. Ondan min Kamaz zavoduna bunda килеп эшләдем. Камаз заводында эшләгәндә аны кичкенә танк дип йөрткәннәр. Ул бригадасындагы эшчеләрнең мәнфәгатьләрен яклап йөргән. Ватай бөтен нәрсә менә шул профсоюз завод аша бүленәдер. Кемгәдер гараж кирәк, кемгәдер бакча кирәк. Менә шуларны мин системалы рәвештә җиренә җиткермәй эшләмичә туктамыйдыр. Fakil Safin кире мәктәпкә кайтырга була. Тарих фәненнән белем бирә. Һәм 18нче мәктәптә Шаллы тарихында беренче тапкыр урта буын сыйныфларда татар телендә татар халкының тарихы, әдәбияты һәм мәдәнияты дигән курслар укыта башлый. Программасында үзе әзерләгән. Казаннан да килеп тикшерделәр ул вакытта шаккатып инде. Ул программаларны укып киттеләр дә үзләренә китеп бастырып та чыгардылар. Әмин сөйнәгенә идем, чөнки эш кенә алга барсын. Fakil Safin татар дип кычкырып йөрүче түгел, бу юнәлештә җиң сызганып эшләүче. 1990 елларда мәйданнарда торучыларның берсе. Без инде эшләдек бит инде Разил Айвалиевлар, Туфан Айбинуллиннар белән.
Үзебезнең фәндә Сафиуллиннар белән дә бик күп очрашулар булды, сөйләшүләр була торган. Һәм без менә бик безнең мәгариф системасы өчен кирәк булган милли төбәк компоненты барлыкка килде. Без татарлар, башка халыклар кебек бик көчле, булдыклы халык дигәнне без инде үзебезнең менә шул мәгариф системасында кертү юнәлешендә бик күп эшләр эшләдек. Факил Сафин рухи мирасны өйрәнү фәнни методик үзәге оештыра, Чаллыга килеп эшләгән шәхесләрнең хезмәтләрен барлау, туплау, бу хакта мәктәпләргә, балалар бакчаларына җиткерү буенча эш башкарыла. Нәкъ шул вакытта мәктәпләрдә әдәби түгәрәкләр кирәклегенә дә төшенә ул. Икенче гимназиядә, 52нче мәктәптә балаларның иҗат үзәгендә мин иң беренче балалар иҗат түгәрәкләре оештырып, шигырьләр, хикәяләр, әкиятләр яза башлап, язабыз, аны бастырырга кирәк. Һәм мин үзебезнең җитәкчеләр каршына балалар газетасы бастырып чыгару мәсьәләсен куйдым. Балалар өчен көмеш кыңгырау газетасын булдыралар. Гомумән Чаллыда милли матбугатны үстерүгә бик зур өлеш кертә Факил Сафин. 1990 елларда Таң йылдызы дигән газета чыгара башлыйлар. Аргамак журналында җаваплы сәркатип була. Аннан Фән һәм мәктәп дигән журнал оештыра. Чаллыда чыгып килүче Мәйдан журналының башында торучы да Факил Сафин. Мөхәррирлек эшен башкаларга калдырган. Ул һәр вакыт үз урынына кешеләр әзерли. Факил абый инде ул бу Чаллы төбәгендә гомумән үзенең мәктәбен булдырган кеше дип әйтер идем. Чөнки менә балалар бакчаларыннан алып, инде олы яшьтәге каләм тибрәтүчеләргә кадәр һәрберсе аның янәшәсендә. Кай вакыт бик күңел төшкән вакытлар да була, кай вакыт үзеңнең сүзең, иҗатың кирәк түгел кебек тоела башлаган чаклар да була. Менә нәкъ шундый вакытларында Факил абый чакырып алып, шул редакциядә эшли башлап, үз канаты астына алып, үсендереп дип әйтим инде, иҗатка кабат кайтарган кеше Факил абый. Менә 20нче гасыр башында булган мәгърифәтчеләр миссиясын дәвам итүче шәхес минем өчен. Ул 21нче гасырның мәгърифәтчесе. Факил абыйның аның улларга да, кешеләргә дә булган ихтирамы, хөрмәте һәм бер кайчанда бетми торган юмор хисе. Аны үзенә һәр вакыт кешеләрне тартып тора торган шушындый бер матур сыйфатының берсе дип күрәм мин. Факил Сафинның иҗат белән кызыксынуы 5нче сыйныфта башлана. Кар явуын тәрәзәдән карап утырганда күңеленә шигырь юллары килгән. Ул киң кырлы язучы, шигырьдән тыш хикәя, повесть, роман да иҗат итә, балалар өчен дә яза. Моңа өстәп кайберәүләр алынырга да курыккан темаларга иҗат итә. Чечня сугышы, репрессияләр чоры, халкыбызга татырга туры килгән аяныч хәлләр аның күз уңында. Факил Сафин репрессияләр чоры турындагы саташып аткан Таң роман трилогиясе өчен Тукай премиясе алды. Барысы да аның янына бер кешенең килеп, үз тормышы турында сөйләвеннән башлана. Ул Факил Сафинга бу хакта роман язды. Кая инде абзый, мин роман язып утырыйм. Шул менә башка кирип калды. Һәм мин бу теманы өйрәнә башладым. Бу кеше Әхмәт Сафа Дәүләтяров дигән кеше. Шактый кызыклы кеше. Onlar dövrünü öğrenmeye başladım. Onlar arxivlarga yol açıldı. Milli arxivga, Tatar Qargalısı Aribur ülkelerinde, Rezan ülkelerine barıp çıktık. KGB arxivinde işlep aldım. Күптән түгел генә менә аның иҗат кичәсенә әзерләнгәндә Галәм күзе дигән китапны, Сер дигән шигырьләр китабын, Саташып аткан Таң романын миңа кабат күздән кичереп чыгарга туры килде. Һәм мин янә шаккатырга мәҗбүр булдым. Факил абыйның күңелендә иң беренче чиратта кешеләргә булган ярату яши дияр идем мин. Сез аның Гөлҗиһан әсәрен укыгансыздыр. Биектауның башларында әсәрен укыгансыздыр. Гөлҗиһаны булсын, андагы шәфкать булсын, шул ук романдагы Дәүләтяров булсын. Менә алар кеше үзендә булдырырга тиешле сыйфатларны туплаган һәм менә Факил абый шушы сыйфатларга үрелеп карап, менә сез алардан үрнәк алсагыз иде дип укучыларга гүя ирештергән. Шунысы кызык, Факил Сафинның күңелендә җыр моңга да урын бар. Ул 200дән артык көй иҗат иткән. Нәрсә языйм дип уйланып ятканым юк ди. Иң мөһиме тылынык. Факил Сафинның хатыны Ләйсирә дә Мөслим районы кызы. Алар 48 ел бергә.
Бер ул, бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Әтиң безне кичкенәдән уйлый белергә өйрәтте. Үз көчебезгә ышанырга кушты. Таләпчән булды инде менә, эшләргә кушты инде ул безгә. Иң мөһиме инде ул үз халкыбызга, телебезгә ярату тәрбияләде. Менә шушы тәрбияне инде без үзебезнең балаларга да биргә тырышабыз инде. İdərinə maqtayırlar, boşqa sözlə tapmırlar. Факил Сафин әле дә булса иҗат студияләре алып бара. Андый түгәрәкләр олылар өчен дә, балалар өчен дә оештырылган. Әдәби түгәрәкләр, менә иҗат студиясе хәзер бик әз калды. Менә шуңа күрә мин бөтен мәктәпләрдән генә түгел, якын-тирә Алабугада да, Түбән Камада да, башка җирләрдә дә шакырып, менә шул ой сайын иҗат студиясе үткәрәм. Әдәбият ул минем эшем, язучылар минем эшем, ул журналистлар минем эшем. Мәдәният белән шөгыльләнүчеләр минем эшем. Укытучылар ул минем эшем. Менә олар бөтенсе берсе бәйләнгән һәм бернинди авырлык юк. Ул Татарстан язучылар берлегенең Чаллы бүлеге башлыгы булу белән бер рәттән Бөтен дөнья татар конгрессының да Чаллы бүлеге җитәкчесе. Менә безнең Чаллының үзендә 300 татар яши, 300 мең. Ул бик зур көч. Үзенең рухи тормышын алып барырлык. Менә татар конгрессы тарафыннан да бик матур эшләр, иң беренче гореф-гадәтләрне кайтару. Яшьлек гомер бәйрәмен Факил Сафин файдалы итеп уздырырга уйлаган. Февраль ахырында Чаллыга 60лап язучы киләчәк. Һәрберсенә программа төзеп, мәктәпләрдә алар белән очрашулар оештыралар. Мин тәҗрибәмне биреп калдыра тырышам. Мин бит мәңгелек түгел. Менә мин 70 яшькә, 75 яшькә мин бар битәмме, юкмы? Менә безнең никадәр күренекле кешеләребез 70 яшькә җитте әле дип яшиләр, киттеләр дә бардылар. Дөнья шулай курылган бит. Мин эшләп күрсәтәсем килә. Менә шулай эшләргә кирәк. Менә сез бездән соң менә шулай эшләгез дип. Тынгысыз, тырыш шәхес ул Факил Сафин. Милләт сагында хезмәт куючылар нәкъ шундый булырга тиештер. Илгир Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Чаллы шәһәре, Татарстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чиләбедә яшәүче милләт кызы Луиза Алмаева. Ой, Махабовна, мы же про вас ничего не знаем. Напишите про себя. Я это в родной край журнал написала как статью. А Лена Рафиковна увидела рукопись этой статьи и решила напечатать книгу. Ижаудагы гүзәл җыр һәм бию халык ансамбле эшчәнлеге. Хәзерге заманда халык җырлары ничектер сүлпән, кешеләр бик җырламый. Минемчә, бөтен тәме, бөтен ләззәтнең безнең җырларның халык җырларында салынган. Чиләбе өлкәсенә быел 90 ел. Ул 1934 елның январында Урал өлкәсен бүлү нәтиҗәсендә оештырыла. Шушы өлкәдә туып үскән ватандашыбыз Луиза Мәхмүд кызы Алмаева гомер буе төбәктәге милләтебез киләчәге турында кайгырта. Узган гасырның 70нче елларында ук Көньяк Уралда милли сәясәтне гамәлгә ашыру темасына кандидатлык диссертациясе яза. Соңрак бу темага 30га якын фәнни һәм иҗтимагый сәяси басма багышланган. Күптән түгел аның китабы да дөнья күрде. Алдагыларыннан айырмалы буларак ул фәнни түгел һәм укучыларны ул битараф калдырмады. Теманы үз хәбәрчебез дәвам итә. Вот это общежитие, вот это кровать. Менә ул тулай торактагы караватта утыра. Бу Вена урындыклары түгел. Безнең өчен нинди урындыкта утыруыбыз яки нинди караватта йоклообыз мөһим түгел иде. Ә иң мөһиме, дөньяны ничек үзгәртәсең? Менә ул дөньяны үзгәртә. Луиза Алмаева белән 40 ел бер юлда йөрдек ди Надежда Дида. Узган гасырның 80нче еллары ахырыннан алар тыгыз элемтәдә. Это человек, вот она сразу, понимаете... Ул ачык фикерләве, үткен карашы һәм бик нечкә аңлавы белән аерылып тора. Авырлыклар килеп чыкса, мин һәр вакыт Луиза Мәхмүд кызына шалтыраттым. Ул миңа милли мәсьәләләрне аңларга, хәл итәргә ярдәм итте. Китапта язылганнарның барысы да миңа бик якын, хәтта шок катырды. Аның чын күңелдән язылганына мин бик рәхмәтле. Бу китапны укыгач, мин тагын бер тапкыр инандым. Тормышта нәрсә генә булмасын, яшәргә, аякта нык торырга кирәк. Тормыш сызыгы, китап шулай дип атала. Ул авторны галим, сәясәт белгече һәм актив җәмәгать эшлеклесе буларак белгән Луиза Алмаеваны дусларына бөтенләй башка яктан ача. Монда үткәннәр турында хакыйкать төсерләнә. Балачагы, әти-әнисе, ничек укыганы һәм эшләве турында хикәя генә түгел. Бу тарих артында эшкерсез кешеләрнең сүзләренең бер кайчанда эштән аерылмаган, үзләрен илнең якты киләчәген булдыруга багышлаган буынның портреты тора.
Появление этой книжки стало событием для... Бу китапның барлыкка килүе Яһүд китапханасы укучылары өчен вакыйга булды. Чөнки без Луиза Мәхмүд кызын лектор һәм шул ук вакытта концертлар һәм романс кичәләре оештырып, җырчы буларак белә идек. Бу китап безнең китапханәдә бердән-бер, ә укучылар күп. Хәлне шишу юлын без булай таптык. Күчермәләр ясыйбыз һәм аларны укучыларга бирәбез. Ә китап үзе безнең китапханәдә калды. Күпләр аның күчермәсен ясап, үзләренә калдырганнар. Луиза Мәхмүд кызы бу китапны язу турында уйламаганда. Конференцияләрдә милләтара мөнәсәбәтләр проблемалары, туган телне киләчәк язмышы турында чыгышлар ясап, ул бу мәсьәләләргә исәпсез-хисапсыз басмалар багышлый. Мы же про вас ничего не знаем. Луиза Мәхмүд кызы, без бит сезнең турында берни дә белмибез дип үзем турында язарга куштылар. Һәм мин Туганьяк журналына мәкалә яздым. Алена Рафик кызы Колесникова мәкаләнең кулъязмасын күреп, аны китап рәвешендә бастырып чыгарга карар иткән. Мин гаҗәеп нәрсә яздым дип уйламыйм. Ничек үскәнем, ничек үз максатыма ирешкәнем һәм шул ук вакытта хыялларым турында яздым. Мәсәлән, мин опера җырчысы буларга хыялландым. Ә алда шартлар юк. Музыка мәктәбе урынына баянчы бер шейх ислам булды. Болашакта җырчы буларга хыялланган сәясәт белгече. Теләсәң, максатыңа ирешеп була ди Луиза Мәхмүд кызы. Лектор белән һәр очрашу әкренләп музыкаль кичәгә әверелә. Тыңлаучылар һәр вакыт аңардан романслар җырлавын сорыйлар икән. Без дә очрашудан файдаланып, Луиза Мәхмүд кызыннан татар телендә бер җыр башкаруын сорадык. Сызылып киткән кара мыек, әллә каралта микән? Сызылып киткән кара мыек, әллә каралта микән? Мыек астыннан елмая, әллә ярата микән? Ярты гасыр ул төбәктә милли сәясәт белән шөгыльләнә. 45 ел Чиләбе югары уку йортында укыткан. Я очень хорошо знаю молодежь. Мин яшьләрне бик яхшы беләм. Яшьләр элеккеге тормыш турында берни дә белмиләр дип зарланалар. Ә мин сез аларга сөйләдегезме дип сорыйм. Яшьләр белән эшли белергә кирәк. Мин һәр вакыт яшьләргә, балаларга кычкырмаска кушам. Ярамый. Бу каршылык һәм канәгатьсезлек кенә тудыра. Яшь кешенең шәхесен хөрмәт итәргә укытучыларны өйрәтергә кирәк. Бу бик зур эш һәм ул көч таләп итә. Без төрле чаралар үткәрәбез. Бу әйбәт әйбер, ләкин яшьләр белән сөйләшергә кирәк. Аларны аудиториягә җыярга, очрашырга, сөйләшергә кирәк. Менә чыгу юлы. Башка юл юк. Китап бер сулышта укыла, бик тиз, бик җиңел, ләкин эчтәлеге тарихлы. Бу китап инде шәхеснең аерым биографиясы гына түгел, барлык буыннарының үзара берләштереп тирән күзәтелгән илнең биографиясы, тарихы була. Многие говорили: "Луиза Мәхмүдна мало". Күпләр Луиза Мәхмүд кызы бик аз яздыгыз, тагын кирәк диләр. Мин әлбәттә икеләтә күбрәк яза алыр идем, ләкин ул журнал мәкаләсе буларак планлаштырылган бит. Дөресен генә әйткәндә, мин андый тәэсирне көтмәгән идем. Хәзер миңа 9нчы дистә яшь. Бу китап Алмаеваны мактау өчен түгел, ә киләчәк буыннар өчен язылган. Аны минем яшьләргә васыятым дип атарга мөмкин. Балаларыбыз, оныкларыбыз өчен яздым. Иң мөһиме, ул киштәләрдә тузан җыеп ятмасын иде. Бу хакта барлык авторлар хыяллана. Мәгънәле, кичкенә бу китапта укучыларны битараф калдырмас. Ә мәкаләсен китап итеп чыгарырлар дип уйламаган авторның хәзер хыялы бар. Ну, я бы хотела, например, побольше экземпляров, чтобы эта книга была... Мин, мәсәлән, бу китапның һәр китапханәдә, һәр мәктәптә булуын теләр идем. Аны укучылар һәм студентлар укысын иде. Бу минем иң зур хыялым. Чиләбедән Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар. Удмуртияның Ижау шәһәрендә эшләп килүче гүзәл халык җыр һәм бию ансамбле иң өлкән коллективларның берсе. Аңа 44 ел элек нигез салына. Оештыручысы Нурулла Хуҗагалиев ансамбльне талантлы солистлардан җыя. Соңрак күп кенә яңа исемнәр дә барлыкка килә: музыкантлар, скрипкачлар, концертны алып баручылар. Гүзәл ансамбле әлдә халык мәхәббәтен югалтмаган, сәләтле һәм ныклы коллектив. Тулырак алдагы сюжетта. О, нереләрдә?
Ансамбль тормышы бер генә көнгә дә тынып тормый. 1980 елда нигез салынган коллективта кайчандыр 50-гә якын җырчы, гармунчы, биючеләр шөгыльләнгән. Хәзер 12 кеше йөри. Тик концертларга, милли чараларга әзерлек шулай ук югары дәрәҗәдә алып барыла. Ансамбльгә нигез салучы, аның җитәкчесе, яшьләрдә дә, өлкәннәрдә дә милли мәдәниятка мәхәббәт тәрбияләүче Нурулла Хуҗагалиев. Коллективка килгән һәр җырчы гармунчы белән аерым эшли ул. Уртак тел таба, сәләтләрен күрә белә. Ансамбль милләт, тел, мәдәният сагында торсын өчен репертуарга да күп игътибар бирергә кирәк, ди Нуруллага. Хәзерге заманда халык җырлары ничектер сүлпән, кешеләр бик җырламый. Минемчә, бүтән тәме, бүтән ләззәтнең безнең җырларның халык җырларында салынган. Шул халык җырлары белән анда моң да, тавышында чыгарабыз, көйне дә көйлибез. Шулай да халык җырлары белән ретро җырлар җырлыйбыз. Хәзерге заман җырларын бүтәнсен аралап, кушырып, өйрәп киләбез. Ансамбльгә ни өчен һәм ничек килгәннәр? Монда һәркемнең үз тарихы. Наилә Муртазина коллективка 2 ел элек кушылган. Кыска гына вакыт эчендә төрле милли чараларда, концертларда чыгыш ясарга өлгергән. Җыр моңга кечкенәдән тартылып үсте. Ансамбльгә килүнең тагын бер максаты татар телен өйрәнү. Мин килдем Нурулла Галиевич янына, әйттем, что минем татар җырларны җырлыйсы килә. Ул миңа әйтте: "Конечно, килегез. Татар җырларны җырлау миңа бирә бик зур бәхет." Яшьләргә өлкәнрәк үрнәк Лиза Курбанова 11 ел сәхнәдән чыгыш ясый. Моңлы тавышлы, тамашачының яраткан җырчысы иҗади бәхетемне ансамбльгә килгәч таптым, ди. Гомерем буе күңелем белән җырлап, тамашачыларның күңелен күтәреп, үземә рәхәтлек аласым килде. Концерттан соң таякка тоткан әбиләр килеп, тавышың матур, әйбәт җырлыйсың дисәләр, менә шуңа күңелләр күтәрелеп, очып кайтамын инде өйгә. Ансамбль төрле уен коралларында уйнаучыларга да бай. Илдус Зарифуллин кулына гармунны беренче тапкыр 1961 елда алган һәм 62 ел милли көйләрдән аерылганым юк, ди. Ә менә ансамбльдә гармунчы булу хыялын 2 ай элек кенә тормышка ашырган. Мин монда ярактырмыйм, атнага душанбе көн без репетиция кирәбез, сагат 5-кә монда. Репетицияләр җырлый бик ошый. Мин бик шат. Hamma bizning turmush bosqichida qiyinliklar bular kirtalar. Яңа өмет белән яшәр өчен таңнар ататуа иртәләр. Гүзәл җыр һәм бию ансамбле елдан-ел тамашачылар мәхәббәтен һәм хөрмәтен яулый. Алар төрле фестивальләрдә катнашып, югары дәрәҗәләргә ия булалар. Удмуртиядә генә түгел, Россиянең башка шәһәрләре сәхнәләрендә дә яратып чыгышлар ясыйлар. Ижаудан Назир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүгенге шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бер-беребезнең кадерен белеп изге гамәлләр кылып яшик. Исән-имин булыгыз.